Türkiye Башкаласы Анкарада 13 сәгать исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүгін 2026 елның 30 июль пәнҗешәмбе атна кичен. Сез турдан тур эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ершеннәре белән 3 тапкыр www.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ Динле тыңла кушымтасыннан Вот Ист радио каналыннан тапшырыла. Тапшырулар безнең кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада интернет һәм ершин аша Вот Вест радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыру безнең бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң төрки дөнья шәхесләре язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Türkiye Тышкы эшләр министры Хакан Фидан Хамас сәяси бюро рәисе булып сайланган Халил Әл-Хаяны һәм янындагы Хамас вәкиллеген кабул итте. Тышкы эшләр министрлыгы чыганакларыннан алынган мәгълүматкә күрә, Фидан яңа сайланган вазифасында Хаягә уңышлар теләде. Хая исә Газа һәм Ярданның көнбатыш үзәнлегендәге вазгыять турында мәгълүмат бирде. Израиль баш министры Беньямин Нетаньяху хөкүмәтенең канунсыз торак урыннар эшчәнлеген һәм Кудустә изге урыннарга каршы һөҗүмнәрен арттыруына игътибарны юнәлтте. Хамасның тынычлык сөйләшүләрендә конструктив тотышын дәвам иттерүен белдергән Хая фәлестинләр арасында татулашып килешү барышы турында да мәгълүмат бирде. Министр Фидан да Төркиянең фәлестинләрнең хаклы дәгъвасын һәр өлкәдә һәм һәр платформада иң көчле рәвештә яклавын кабат билгеләп узды. Министр Фидан Төркиянең Нетаньяху хөкүмәтенең Газада һәм Ярданның көнбатыш үзәнлегендә кылган җинаятьләрнең һәм изге урыннарга каршы һөҗүмнәренең халыкара җәмәгатьчелекнең көн тәртибендә калуын тәэмин итүен һәм Газага тагын да күбрәк гуманитар ярдәм җиткерелү өчен һәр төрле тырышлыкны күрсәтергә дәвам итәчәген искәртеп узды. Министр Фидан Төркиянең Газа тынычлык барышын якларга дәвам итәчәген, бу барышта Хамасның уйнаган ролен югары бәяләвен белдерде. Сөйләшү вакытында башка региональ мәсьәләләр дә кузгатылды. Грециядә дәвам иткән урман янгыннарын сүндергәндә һәлак булган янгын сүндерүчеләр саны 3-кә җитте. BBC хәбәренә караганда, Грециянең төрле төбәкләрендә дәвам итүче урман янгыннарын сүндерү эшләре дәвам итә. Крит утравында 2 хезмәткәр һәлак булганнан соң Мора ярым утравында дәвам иткән урман янгынында тагын бер янгын сүндерүченең гомере өзелде. Әлеге хезмәткәрнең вазифа башкарган җирдә аңсыз килеш табылу һәм шуннан соң үлүе хәбәр ителә. Янгыннар дәвам иткән Крит утравында көчле җил аркасында 8000 кеше эвакуацияләнде. АКШ армиясе якын көнчыгыштагы Америка көчләренә каршы Иран тарафыннан оештырылган һөҗүмнәрдән соң Иранга каршы һөҗүмнәр башлатты. АКШ үзәк командирлыгы Сентком төнлә Иранның Ислам инкыйлабчы гвардиясе армиясенә бәйле дистәләгән корылмага һөҗүм ясалуын җиткерде. Һөҗүмнәр Ирандагы хәрби команда үзәкләренә, ракета һәм пилотсыз очкыч корылмаларына, яр буе күзәтү һәм саклану урыннарына, шулай ук диңгез мөмкинлекләренә юнәлтелгән. Сентком операциясының максаты Иран һәм аның берлек төркемнәренең АКШ көчләренә, сәүдә диңгез транспортына һәм Фарсы култыгы илләренә куркыныч тудыруын киметү дип белдерде. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Утны туктатуны бозуларның соңгысында Израильнең Газага яңа һөҗүмнәрендә 3 фәлестинле һәлак булды һәм 27 кеше яраланды. Газа шәһәренең көнбатышындагы Шати кочаклар лагерындагы торак бинага Израиль һава һөҗүме нәтиҗәсендә 7 кеше яраланды. Эш-Шифа хастаханәсенең медицина хезмәткәрләре яраланучыларның төрле дәрәҗәдә җәрәхәтләр алуларын әйттеләр. Күп катлы бинага 2 һава һөҗүменнән алда төбәк халкы Израиль күзәтү оешмасыннан эвакуация турында кисәтүләр алганнарын әйттеләр. Бина тулысынча җимерелгән, якындагы йортларга зур зыян килгән һәм гражданларны саклау төркемнәре сүндергәнче янгын чыккан.
Җирле матбугат мәгълүматлары хәбәр итүенчә, Пакыстанның төньягында полиция тикшерү пунктына һөҗүм нәтиҗәсендә ким дигәндә 7 полиция хезмәткәре һәм 8 террорчы һәлак булган. Һөҗүм чәршәмбе кичендә Хайбер Пахтунхва провинциясенең Хангу районында булган. Полиция хәбәр итүенчә, тагын 22 хезмәткәр яраланган. Аларның кайберләренең хәле авыр. Иминлек көчләре бу районда чистарту операциясын башлаган. Һөҗүм өчен әлегә бернинди төркемдә җаваплылыкны үз өстенә алмаган. Америка Кушма Штатлары Үзәк банкы 5-нче тапкыр рәттән процент ставкаларын үзгәртмәде. База процент ставкасы 3,50 белән 3,75%ка процент арасында калды. Бу карар Америка Кушма Штатларының Иранга каршы сугышы аркасында инфляция арткан вакытта кабул ителде. Федераль резерв системасының 12 әгъзасының 3-се процент ставкасын ширек балга арттыру өчен тавыш бирде. Федераль резерв системасы рәисе Кевин Уорш Үзәк банкының инфляцияны контрольдә тотуга игътибар итүен белдерде. Шулай да ул бәяләрне тиз арада төшерү өчен тылсымлы таяк юк дип кисәтте. Уорш шулай ук АКШ икътисадының соңгы шокларга карамастан үзенең тотрыклылыгын саклап калуын белдерде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия Авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төрки дөнья шәхесләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөнья шәхесләре таушы дизмәбезнең бүгенге чаралышында Кипрның нык сакчысы Рауф Деңташ темасына токталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипекнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. Кайбер исемнәр география, максат яки милләт өчен көрәш белән синонимга әйләнә. Кипр төрекләренә килгәндә, бу исем һичшиксез Рауф Деңташ. Аны аңламыйча, Кипр мәсьәләсен аңлау мөмкин түгел. Чөнки ярты гасырдан артык көрәш гомере белән Деңташ Кипр төрек халкы дәүләтенең тавышы да, калканы да, нигез салучысы да иде. Рауф Деңташ 1924 елның 27 гыйнварында Кипрның Пафос шәһәрендә туган. Аның әтисе судья Мәхмәд Раиф бей. Кечкенә вакытта әнисен югалткан Деңташ белеменең бер өлешен Истанбулда тамамлады. Утрауга кире кайткач, ул укытучы һәм тәрҗемәче булып эшләде. Аннары Лондонга юридик белем алырга китте һәм Линкольн иннында адвокат лицензиясын алды. Яшь вакытта колониаль идарәдә прокурор итеп билгеләнгән Деңташ аңа юридик карьера тәкъдим иткән уңайлы тормышны сайлый алыр иде. Ул сайламады. Чөнки 1950 елларда Энос күләгәсендә Кипр грек төбәгенең Грециягә тоташтыру идеалы һәм Эока террорчылыгы шартларында Кипр төрекләр өчен көннән-көн яши алмаслык хәлгә килгән иде. Деңташның батырлыгы нәкъ менә шунда башлана. Мөнбәрдән һәм сөйләшүләр өстәленнән көрәшү белән берәттән ул Кипр төрекләренең иминлеген тәэмин итү өчен оештырылган төрек каршылык оешмасының алдынгы кадрларында урын алды. Белән бергә җәмгыять лидерлыгын үз өстенә алды. Кипр төрек җәмгыятьләре федерациясе рәислеген башкарды. 1960 елда төзелгән Кипр җумһуриятендә төрек җәмәгать мәҗлесе башлыгы булып вазифа башкарды. 1963 елгы канны раштыва вакытында грекларның төрек авылларына һөҗүмнәре башлангач, дөньяга хакыйкатьне сөйләр өчен ул ишекләрдән ишекләргә йөрде. Берникадәр вакыт аның утрауга керүен яу көчләре үзләре тыйды. 1967 елда ул яшен рәвештә утрауга кергәч, аны тоттылар һәм кулга алдылар, ләкин ул бирешмәде. Деңташны замандашларыннан айырып торган иң мөһим сыйфатлардан берсе, ул кораллы каршылыкның легитимлыгын якласа да,
Төп көрәше хукук һәм дипломатия өлкәләрендә алып барылды. 1968 елдан башлап ул 10 еллар дәвам иткән җәмгыять ара сөйләшүләрдә Кипр төрек ягы исеменнән төп сөйләшүче буларак өстәл артына утырды. Үзенең үткен акылы, көчле хәтере һәм хукуки белемнәре белән хәтта Макариустан алып Клериска кадәрге әңгәмәдәшләре дә моны таныды. Ул халыкара платформаларда Кипр төрекләренең тезисларын, позицияларын яклады. Аның идеологиясының асылы бу җимләдә чагыла. Кипрда ашчылык түгел, утрауның төп нигез салучы элементларының берсе булган халык бар. Дәңташ сүзләренчә, Кипр төрекләре бу җирләрдә 1571 елдан бирле дәүләт тәҗрибәсе белән яшиләр. Үз билгеләнү хукукына ия һәм төрек милләтенең аерылгысыз өлеше. Шуңа күрә утрауда озак вакытлы тынычлыкка юл ике халыкның тигез мөстәкыйльлегенә нигезләнгән ике дәүләтле структура курылыш аша уза. Төркия ватаны төшенчәсе аның өчен дипломатик дискурс түгел, экзистенциаль чынбарлык иде. Ул һәр мөмкинлектә Кипр төрекләренең иминлеге Төркиянең нәтиҗәле һәм чын гарантиясе булуын белдерде. 1974 елга Кипр тынычлык хәрәкәте Дәңташның еллар дәвамында дөньяны кисәтергә тырышкан куркынычның ни дәрәҗәдә реаль булуын күрсәтте. Хәрәкәттән соң төзелгән Кипр Төрек Федератив дәүләтенең башлыгы вазифасын үз өстенә алып, Дәңташ Кипрның грек ягының тайпылышсыз позициясына каршы тарихи адым ясады. 1983 елның 15 ноябрендә Төньяк Кипр Төрек Җөмһүрияте игълан ителде. Дәңташ 2005 елга кадәр нигез салучы, коручы ил башы булып вазифасын башкарды. Башта халык каршылыгын, аннары социаль оешмасын һәм ниһаять үз дәүләтен төзегән лидерлар тарихта бик аз. Дәңташ шуларның берсе. 2004 елга аның планы нигезендәге референдум барышында аның бу планның Кипр төрекләренең мөстәкыйльлегенә һәм иминлегенә зыян китерәчәген раславы белән планга каршы төшүе кайберәүләр тарафыннан тәнкыйтьләнсә дә, аның принципиаль позициясының соңгы зур мисалы булды. Шуннан да планның Кипрның грек ягы тарафыннан кире кагылуы Дәңташның Кипр греклары Кипр төрекләрен уртак буларак теләмиләр дигән күптәнге күзәтүен тагы бер тапкыр раслады. 2012 елның 13 гыйнварында вафат булгач, ул үзеннән соң дәүләт кенә түгел, идеялар мирасы да калдырды. Фотографияга мәхәббәте, китаплары, истәлекләре һәм шаян шәхесе белән Дәңташ сәясәтче генә түгел, күп кырлы интеллектуаль һәм принципиаль кеше иде. Аның җиназасына йөзләрчә мең кешенең килүе Кипр төрекләренең аңа карата хисләренең иң анык чагылышы иде. Әгәр бүген Төньяк Кипр Төрек Җөмһүриятендә балалар үз байрагы астында, үз дәүләтләре яклавы астында мәктәпкә бара алалар икән, бу Рауф Дәңташның тырыш хезмәте, батырлыгы һәм ныклыгы аркасында. Ул Кипр төрекләре өчен каһарман, чөнки ул иң караңгы көннәрдә дә үз халкы янында торды. Дөньяның барлык басымнарына карамастан, милли эштән бер адым да чигенмәде һәм мин Кипр төреге һәм мин төрек булып калачакмын дигән халыкның ихтиярын дәүләткә әйләндерде. Түрк халкы үз каһарманнарын бер кашан да онытмас. Дәңташның истәлеген саклап калуның ысулы аның мирасын. Атап әйткәндә, Төньяк Кипр Төрек Җөмһүриятенең мөстәкыйльлеген һәм аның ватан белән өзелмәс бәйләнешләрен яклау, саклап калу. Аның җаны тыныч булсын. Мактарам таңшар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дуач Әйпәкнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән имин булыгыз.
Төрки дөнья шәхесләре. Топшыруларыбызны төгәлләр алдыннан кайбер хәбәрләр кыскача. Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан Хамас сәяси бюро рәисе булып сайланган Халил Әл-Хайяни һәм янындагы Хамас вәкиллеген кабул итте. Якын Көнчыгыштагы Америка көчләренә каршы Иран тарафыннан оештырылган һөҗүмнәрдән соң АКШ армиясе Иранга каршы һөҗүмнәр башлады. Грециядә дәвам иткән урман янгыннарын сүндергәндә һәлак булган янгын сүндерүчеләр саны 3-кә җитте. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Әлегә без сезнең белән сау булашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.